остазлар белән теманы дәвам итеп, күргезлек турында сөйләшеп китәбез. Ул хаклыклар белән бәйле, ләкин чак кына икенче юнәлештә алып барырбыз сүзне. Кешенең киләчәкне беләсе килә. Кешенең дә. Аның сәбәбе дә бар, кеше уйлый, киләчәкне белсә, аның хәле җиңелрәк булыр дип. Бүтән кешегә караганда инде өстенрәк өстенлек алыр ие, эшләре җиңелрәк булыр ие. Алдан белеп торса, проблемалардан читләшеп үтәргә мөмкинчелеге булыр иде дип кеше уйлый. Ләкин Аллаһ Тәгалә кешегә бирә белемне кирәкле дәрәҗәдә һәм җитәрлек дәрәҗәдә. Шул белемнәрне без безгә дин белеме һәм дөнья белеме дә Аллаһ Тәгалә безгә бирә җитәрлек дәрәҗәдә һәм артыгын бирми. Киләчәк турында фәкать бер Аллаһ Тәгалә генә белә. Ул үзенең андый белеме белән берчә бүлешәсе килми, әлбәттә, бер кеше белән дә. Һәм киләчәкне белү кешегә файда да китерми. Әгәр дә кеше, мисал өчен, үзенең гомеренең күпме буласын белсә, гомере аның өчен бик кыенга әйләнер иде. Ул һәр көнне уйлар иде, минем калды тагын шуның хәтле көн. Нинди генә озын гомер булмаса да, ул аны, ул аңа ирек бирмәс иде иркенләп яшәргә. Аллаһтан хикмәт белән һәр кешегә гомернең озынлыгы бирелгән, һәр кешегә аерым, үзенә билгеле генә бер вакыт. Һәм мисал өчен, дөнья мисаллардан китерсәк, әгәр дә кеше каядыр укырга керергә җыенса, һәм ул алдан белсә үзенең керәсен, ул инде нәрсә укып торыр икән? Ул бит инде болай да белә, укырга керәм, керүе билгеле аңарга, аңарга нәрсә вакыт сарыф итәргә? Килеп чыга, үзенә-үзенә каршылык килеп чыга. Ул инде белә укып керәсен, ә бүген ул аны укымый. Һәм бу инде шуңа күрә Аллаһ Тәгалә тарафыннан мондый белем кешелеккә бирелмәгән. Һәм бирелгән булса да, бу белем кешегә файда китерә торган белем түгел. Чөнки киләчәкне белсә дә кеше, бәлки белсә дә, ул киләчәк нәрсә буласы үзгәртә алмый. Чөнки киләчәк нәрсә буласы Аллаһ Тәгалә кулында гына, кеше кулында түгел. Аңарга кыска гына мисаллар да китереп үтәсе килә. Инде нинди вакыйга сөйләргә җыенсаң, шул темага бөтен тормышта булган вакыйгалар кереп кала башка. Мисал өчен, һәр кешенең бәлки булганы бардыр. Бу ниндидер яшерен белем турында түгел, ә без кайсыбер белән беләбез, нәрсә булып бетәчәге эшнең. Мисал өчен, юлда тора матур гына билге, 40 дип язылган. Монда алар бик күп безнең безгә керә торган җирләрдә. Күрәсең, күз күрә, баш аңлый. Монда күпме, монда тизлекне киметергә кирәк икәнен, киметмәсәң, күпмедер вакыттан соң сиңа хат киләчәге, күпмедер күләмдә акча түләргә икәнен. Син моны бөтенесен беләсең. Знакка карап торасың, күрдең, аңладың, онытылып китеп түгел. Ләкин ни өчендер син анда үтеп китәсең, барыбер дә күпмедер бәләкәй генә булса да арттырып һәм аптырап барасың. Мин бит моны күрдем, мин бит моны белдем, ләкин ник мин тиз үтеп киттем бу кырыйны? Аллаһу галәм. Чөнки бер нәрсә белән дә аңлатып булмый. Һәм бүтән мисалларны мин китермим инде, кеше башын бутамас өчен, үзегезнең тормышыгызга карасагыз, болар шундый очраклар, син беләсең, нәрсә-нәрсә алар белеп бетәчәген. Бу яшерен белем түгел, дөньяви белем торган түгел. Ләкин нәрсәдер сиңа аны комачаулый, этәрергә, яисә башкарып чыгарга бүтән там бүтән рәвештә. Чөнки бу бөтенесе Аллаһ Тәгалә кулында гына эш. Һәм тагын бер мисалны һәм шушыңарга дәлил итеп китерәсе килә. Ул инде мин генә әйткән сүзләр түгел. Аллаһ Тәгалә дөньяны шундый рәвештә барлыкка китергән, кешеләргә Коръән Кәрим китабын иңдергән һәм шул китапта бу турыда ачык информация китерелә. Чөнки күп вакытта кешеләр нишләптер барыбер ышана, бүтән кеше аңарга караганда киләчәкне белергә мөмкин дип. Ә Коръән Кәримдә Аллаһ Тәгалә китерә түбән информация ачык рәвештә, аны бүтәнчә аңлап булмый. Әгъузубиллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Алтынчы сүрә, 59 аять. Ва гиндәху мәфатихул гайби ла ягъламуха илля ху ва ягъламу ма фил барри ма фил барри вәл бахри. Аллаһ Тәгалә әйтә, аңарда яшерен белемнәрнең ачкычы. Һәм аңардан башка лә ягъләмуха, белми бер кеше дә аны. Һәм ул белә нәрсәләр коры җирдә һәм диңгезләрдә. Һәм шул аятьләрдә дәвам итә. Һәм бу дөньяда бер яфрак та төшә икән, Аллаһ Тәгалә аны белә. Аллаһ Тәгалә белә анда төшкәнне түгел, кайчан төшәчәген, кайсы җирлектә төшәчәген. Кайсы агачтан кайсы яфракның төшәчәген белеп тора һәм аның белеме аның кодрәте белән генә бу төшә. Һәм Аллаһ Тәгалә белә, тагын нәрсәне Аллаһ Тәгалә бу информация Аллаһ Тәгалә генә белә. Һәм бу аятта шулай дәвам итә, җир астында бер орлык та юк. Һәм бер яңа үсеп чыккан әйбер дә һәм кибеп беткән әйбер дә юк. Алар турында Аллаһ Тәгаләнең китабында язылмаган. Коръән китабында түгел инде, безнең начар турында әйтәбез. Нәрсә Аллаһ Тәгалә тарафыннан безгә язылган, ачык китапта бөтенесе язылган. Аллаһ Тәгалә җир астындагы орлыкларны без күрмибез. Аллаһ Тәгалә белә, кайда нинди орлык бар, кайсы кайчан, кайсы вакытта аның кодрәте белән бу орлык килеп чыгачак. Һәм бу белем Беренче елларында ук килә бу аятның Аллаһтан башка бер кешегә дә бирелмәгән. Ләкин без һәрвакыт күп вакытта өмет итеп телевизор карыйбыз, яисә эзлибез, информация кем безгә әйтер микән, иртәгә көндән нинди була, нинди информация. Андый әйтүчеләр алар бик күп, ләкин кайчан әйтәләр? Нәрсәдер билгеле булганнан соң әйтүчеләр күп. Мин теге вакытта әйткән идем, шулай булачак дип. Яисә тек кемдер әйткән ие. Әлбәттә, яңгыр иртәгә я ява, я яумый. Бүген мин ява дисәм, иртәгә кар ява, яумый, яумый кыш көне. Ике кешенең сүзенең берсенең сүзе, әлбәттә, дөрес кебек килеп чыга. Ләкин ул бит аны белеп әйтми. Бу инде 50 процент килеп чыга, бер туры килергә мөмкин. Аллаһ Тәгаләнең белеме үзендә генә һәм ул аны белән бүтән кешеләр белән бүлешми. Һәм гыйбрәтле, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм тормышыннан да гыйбрәтле Шундый вакыйга, уйларга була, пәйгамбәрләр белергә тиеш дип, ләкин менә без хәзер күрербез, белә, белә, белә алачаклармы алар, юкмы, беләләрме, юкмы, белә алганнармы, юкмы. Мисал өчен, Табук сугышы, ул бик гыйбрәтле вакыйга. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи килеп җиткән информация Византия империясе зур гаскәр җыя 30 һиҗри елда мөселманнарның шактый гына күп кенә җирләрне яулап алган вакыттан соң, ләкин аларга караганда Византия көчлерәк гаскәрләр саны буенча. Алар 100-150 мең төрлечә инде информация килә. Җыйган гаскәрләр һәм җыйналар Мәдинәгә һөҗүм итәргә, пәйгамбәрләргә, пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм торган җирлеккә, мөселманнарның иленә һөҗүм итәргә Җыелмалар дигән информация аларга килеп ирешкән. Бу вахи рәвешендә түгел, дөньяви рәвештә кешеләрдән килеп ирешкән информация. Һәм инде алар нәрсә эшлиләр? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әзерләнә, үзе аларга каршы чыгып, сугышны Мәдинә түгел, ә исә Табук җирлегендә башкарып чыгарга һәм шуңа, шуңа күрә бик зур кыенлыклар белән бик зур гаскәр җыялар мөселманнар. Бу вакытта инде бу вәгазьнең темасы түгел, ләкин сез беләсез, күп кенә сәхабәләр радиаллаһу анһум үзләрен күрсәткәннәр бик шундый күркәм яктан. Бөтен Абу Бакр радиаллаһу анһу мисал өчен бөтен малын биргән бу сугышта. Шуңа күрә алар бик каты әзерләнгәннәр. Былтыр алар бөтен кешеләрне җыйганнар һәм сугышка киткәннәр. Һәм Аллаһның хикмәте белән сугыш булмый кала. Алар гаскәргә тап булмыйлар. Византия гаскәре сугышка сугышка катнашудан баш тарткан килеп чыга. Бер яктан караганда, алар бушка барганнар кебек. Карасак, килеп чыга, әгәр дә алар белгән булсалар, бармаган булсалар да булыр иде. Юкка гына барган кебек. Ләкин монда Аллаһның хикмәте бар. Алар барганнар, сугыш булмаган, ләкин мөселманнар өчен монда зур файда булган. Тирә-якта кабиләләр күргәннәр мөселманнарның нинди күп икәнен, үзенең мондый гаскәр җыеп барганнар, дип әйтелә инде мөселманнар. Һәм тирә-як кабиләләр мондый гаскәрне мөселманнарның күргәннәре булмаганнар. Һәм шуңа күрә аларны хөрмәт итеп дип әйтергә кирәк, мондый зур гаскәрне ил белән дус булырга кирәк дип, күп кенә кабиләләр ислам диненә кергәннәр. Икенче якта Византия империясе сугышта катнашмаса да, алар күргәннәр, мөселманнар ун, егерме, унбиш меңлек кенә гаскәр түгел, аларның шундый зур гаскәр җыйган көчлеләр бар икән. Һәм алар да алга таба инде баш тартканнар мөселманнарга каршы сугышудан. Шуңа күрә килеп чыга, белсәләр, бармаслар иде, ләкин белмәүләре алар өчен хәерле булган. Аллаһның хикмәте, белмәгәннәр, сугышып булмасын, барганнар, һәм алар өчен бу бар тормышка ашмаган сугыш, тормышка ашкан сугышка караганда да хәерлерәк булган, нәтиҗәсе тагын да зуррак булган. Бу инде Аллаһның хикмәте. Һәм нинди белем бирелгән соң пәйгамбәрләргә? Пәйгамбәрләргә дөньяви мондый алдагы вакыйгалар турында белем бирелми, бирелмәгән, гомумән алганда. Аларның төп вазифасы Бу дөньяда без ничек яшәсәк, ахирәттә безнең хәлебез нинди булу турында информация, ахирәткә әзерләнү турында информация. Ахирәттә безне нәрсә көтә? Нинди хөкем булачак? Нинди безнең гамәлләребез өчен без җәннәткә эләгәбез, нинди гамәлләр өчен җәһәннәмгә эләгәбез? Аларның төп вазыйфалары шушы информацияне җиткерү. Алла китергән аятьтә кебек, Әгъузу билләһи минәш-шәйтанир-раҗим, Йәсьәлүнәкә ганис-сәгати, әййәнә мурсаха, фимә әнтә мин зикраха, илә раббикә мунтәхаха. فأما فأما من فأما أنت منذر من يخشاها. Бу сорау Коръәндә күп тапкыр килә. Пәйгамбәр саллаллаһу сораганнар, кайчан соң син әйткән сәгать килеп җитә дип. Менә ул информация да пәйгамбәр саллаллаһу алейһи җиткерелмәгән. Ул җавап бирә, аңарга Аллаһ Тәгалә әйтә, җавап бирергә син белмисең бу турыда информацияне. Синең өстеңдә түгел бу турыда кешеләргә аңлатырга. Андый информация аңарга да бирелмәгән. Аллаһ Тәгалә әйтә, синең вазифаң бары тик киләчәкне сөйләү түгел, ә синең вазифаң кыямәт көненнән курыккан кешеләргә кыямәт көнендә туры сөйләү турында. Пәйгамбәрләргә дә дөньяви алда нәрсә буласы турында информация бирелмәгән. Шуларның бөтенесеннән җыеп, без үзебезгә шундый нәтиҗә ясарга тиеш. Әгәр дә без ниндидер эшне эшләргә җыенып, на всякий случай әйтергә, тагын да ышанычлырак булсын дип, күрдәчегә барып сорашабыз икән, бу эш безнең өчен хәерле буламы юкмы дип, бу инде мөэминнәргә хас булырга тиеш түгел, бу инде мөселман кешесенә ярый торган эш түгел. Чөнки Күрәбез, пәйгамбәребездән дә белем бирелмәгән, бер кешегә дә андый белем бирелмәгән, Коръәндә ачык рәвештә әйтелгән, ә без кешедән барып сорыйбыз. Беләсеңме син, шуны әйт әле безгә, киләчәгебездә шушы хәл, шушы нәрсәдән дөрес буламы, юкмы? Шуңа күрә мөэминнәрнең сыйфаты булып тормый, күрәзәчеләргә бару. Бу турыда хәдисләр шактый гына һәм шуларның берсе, кем дә кем Күзәтчегә бара һәм аның сөйләгәненә ышана икән, ул инде Мөхәммәд саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең җиткергән белеменә иман китермәгән имансыз кеше була, имансыз кеше була. Бу инде бик куркыныч, имансыз кеше ул диннән чыккан кеше санала. Шуңа күрә без артыгын белергә тырышырга тиеш түгел. Аллаһ Тәгалә безгә яшәр өчен җитәрлек информация бирә. Ә бер кешегә дә, бу дөньядагы бер кешегә дә киләчәк турындагы белемне Аллаһ Тәгалә бирми. Бирми. Һәм без яшәргә тиеш, Аллаһ Тәгалә тәүфыйк кылып. Шушы турыда бик матур гына аят бар, бу аятьләр матур, бу темага туры килә дип әйтәсе килә инде. Аятларның берсе, ул Тәүбә сүрәсендәге 51 нче аят. Аны һәр кеше инде үзенең кесәсендә тотарга мөмкин. Бүтән кешеләргә дәгъва сөйләргә җиңел булсын өчен. Мисал китерергә. Әгъузу билләһи минәш шайтанир раҗим. Кул лән юсибана илля ма кәтәбәллаһу ләнә һуә мәүләнә вә галәллаһи фәлятәвәккәлил муъминун. Сүзләре гади, кыска. Әйт, ди пәйгамбәребезгә, безнең белән болардан була шул гына Гамәлләр шул гына безнең тормышта булачак, нәрсә безгә Аллаһ тарафыннан язылган. Безгә, безнең тормышта Аллаһта язылганнан кала бер әйбер дә булмый. Нәрсәдер була икән, бу безнең тормышта Аллаһ тарафыннан язылган. Һәм бер Аллаһка гына тәвәккәл кылсыннар мөэминнәр. Бер кыска җөмләдә безнең динебезнең асылы аңлатырып бирелә. Аллаһ теләгенә без ышанып яшәргә тиеш. Аңарга гына мөэмин кеше ничек яшәргә тиеш инде? Бөтен булдырылганча сәбәпләрен кыла, әзерләнә, тырышып куя, ләкин нәтиҗәне көтә бер Аллаһтан гына. Аңарга гына тәвәккәл кыла, аңардан гына ярдәмне көтә. Һәм ул нинди безгә нәтиҗә бирә, шул нәтиҗәне кабул итә белә. Бу инде мөэминнәрнең төп сыйфаты. Монда кыскача гына әйтеп үтәсе килә, Дөньяви сораулар буенча да без кемгәдер мөрәҗәгать итү ул күрәзәчегә керәме юкмы? Мисал өчен, әгәр дә кеше врачка барса, табиб, врач, һәм сораса үзенең хәле турында, врач үзенең белеменә нигезләнеп, тормыш тәҗрибәсенә нигезләнеп безгә әйтергә мөмкин, үзенең өлкәсендә ул инде белгеч буларак әйтергә мөмкин, син шушы рәвештә тормышыңны яшәп, яшәвен дәвам итсәң, синең хәлең бик хәтәр. Яисә кешенең көннән-көн авыр эше үсә дә үсә, бу инде ир-атларның турында сүз бара, хатын-кызның үсүе турында түгел. Билгеле сәбәпле. Һәм бу вакытта табиб әйтә икән, син болай яшәвеңне дәвам итсәң, синең хәлең хәтәр. Сиңа үзгәртергә кирәк. Ашавыңны үзгәртергә кирәк һәм дәвалар, инде дарулар бирә икән, бу инде күрәзәчелек түгел, бу үзенең белеменә һәм тәҗрибәсенә нигезләнеп безгә киңәш бирә. Ләкин бу очракта да, әлбәттә, мөэмин кеше шифаны көтә, Аллаһтан гына нәтиҗәне көтә. Ләкин ул табибка бару аның инде күрәзәчегә бару белән бертигез түгел. Яисә юлга чыкканда без әзерләнергә тиеш картаны карыйбыз, кайда мәчетләр бар икәнен карыйбыз, туктап намаз укырга кирәк икән, шундый без план корабыз икән, бу тыелган әйбер түгел. Без сорыйбыз, кайда юлда нинди проблемалар барырга мөмкин, бу күзәтчелек түгел. Бу без кешенең тәҗрибәсенә нигезләнеп, үзебезнең юлыбызны план корабыз. Яисә игенче иген чәчте, ул план кора, яңгыр яварга мөмкин, яумаска мөмкин. Әзерләнеп куя, алданрак төрле чараларны кора, әзерләп куя, суларны әзерләп куя Себергә. Менә бу алга таба план кору, бу күрәзәчелек түгел. Бу дөньяви белемнәргә нигезләнеп, булдырылган хәтле киләчәккә яхшырак рәвештә әзерләнү. Ләкин бу, бу очракларда һәрвакытта да Нәтиҗәне кеше, иманлы кеше көтәргә тиеш бер Аллаһтан гына. Монда мөһим безнең кайда йөрүебез түгел, монда мөһим безнең күңелебезнең халәте. Без чын күңелдән ышанырга тиеш, киләчәкне без белә алмыйбыз. Киләчәк Аллаһ Тәгалә кулында гына, һәм киләчәк әле ул бүген юк, аның һәр көнне китабына язылганга туры китереп, Аллаһ Тәгалә безнең өчен барлыкка китереп кенә торучы. Һәм киләчәкне без көтәбез Аллаһ Тәгаләдән генә. Һәм әгәр дә без киләчәкне белгән булсак, ул безнең динебезгә туры килмәс өчен, килмәс иде, чөнки бу дөнья безгә бирелгән сынау өчен. Җиңеллек өчен түгел. Сынаулар. Нинди сынаулар киләсен алдан белсә кеше, аның өчен шулай сынау булмас иде. Шуңа күрә без ышанабыз, белү, киләчәкне белү Аллаһ Тәгалә кулында гына, гомумән киләчәк, безнең киләчәк Аллаһ Тәгалә кулында гына, нәтиҗәне көтәбез бер Аллаһтан гына, ләкин сәбәпләрен булдырганча кылабыз киләчәккә, киләчәккә әзерләнү өчен. Һәм тәмамлыйбыз инде бу шулай һәр кеше беләдер дип уйлыйм инде. Белмәсә тагын бер тапкыр кем белгән искә төшерә, кем белмәгән белә. Лукман сүрәсендә 31 нче сүрәнең 34 нче аяты. Анда Аллаһ Тәгалә шушы ук информацияне тагын бер тапкыр кабатлый. Аллаһ ул шундыйдыр, Ул гына бөтен нәрсәне белүче. Нәрсәне белүче? Сәгатьне. Сәгать турында белем аңарда гына. Сәгать нәрсә дигән сүз дә күз алдында. Кыямәт көне кайчан булачагы бер Аллаһ кына белә, пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи белми. Бүтән пәйгамбәр дә белмәгән. Бер Аллаһ кулында, бер Аллаһта гына ул белем, кайчан сәгать буласы. Һәм ул гына һәм аңарда гына белем, яңгыр, ул гына яңгырны яудыра. Һәм аңарда гына белем. Бер, бер адәм баласы да белми, иртәгә аның белән нәрсә буласын, бер адәм баласы да белми. Аллаһ Тәгалә генә белә. Һәм кайсы җирдә үләсен, бер кеше дә үзен белми. Аллаһ Тәгалә генә белүче. Яңгырлар да ул гына яудыручы. Һәм аналар, ана кешеләрнең карыннарында да кем булуы Аллаһ Тәгалә генә билгеле. Аллаһ Тәгалә бөтенесен белүче, без белмибез. Шуңа күрә безнең иманыбыз камил булса, без тулысынча тормышыбызны тапшырырга тиеш Аллаһ Тәгаләгә. Гамәлләрне кылганда без сәбәпләрне кылырга тиеш, ләкин безнең күңелебезнең халәтендә, халәте булырга тиеш, бөтенесе Аллаһ Тәгалә кулында. Ул гына белүче, безгә нәрсә кирәген, нәтиҗә бер Аллаһ Тәгалә кулында гына, һәм ул нәтиҗәне без кабул итә дә белергә тиеш. Бәрәкаллаһу.